Зәңгәр экрандар янына Юмагужа авылында гомер кисерүсе Рифат Килсенбаевты сакырабыз. Уны матур юбилейы туган көне менән иң кадерле кешеләре, катыны һәм балалары тәбрик итә. Безнең кадерле атайыбыз, тормыш иптәшем Рифат Килсенбаев 6 июль үзенең 50 яшьлек гомер байрамын каршылай. Атайыбыз матур табигатьле Күгәрсен районы Юлдыбай авылында Сибәгать һәм Хафисә Килсенбаевтарның ишле гаиләһенә ям өстәп, 10 бала булып дөньяга килә. Мәктәптә укыган елдарында физкультура дәресләрен Хәлил Арысланбаев алып бара. Һөнәрен яратып башкарган укытучы үзенең мәктәптә эшләү дәврендә барлык укучыларында спортка һөю тәрбияләй. Шугалыр да Рифат Сибәгать улы 10 классты тамамлагандан һуң Хәлил Юсуп улы кәңәше менән Стәрлетамак физкультура техникумына укырга керә. Техникумды уңышлы тамамлап һәм армия сафтарында хезмәт итеп кайткандан һуң хезмәт юлын Юлдыбай урта мәктәбендә башлап ебәрә. Бер ад эшләгәч, Юмагужа касабаһына күсә һәм 2нче мәктәпкә физкультура укытучысы булып эшкә керә. Мин ошо мәктәпкә килгәч осраттым да инде гомерлек юлдашым кадерле Фәниләмде. Тормыш иптәшем дә укытучысы булгас, икеләтә бәхетлемен. Сөнки һөнәрнең авырлыктарын да, шатлыктарын да коллегаларымдан башка беркем аңлай алмай. Шуңа күрә мәктәптең дә, йорттың да мәшәкатьләрен уртак алып дөнья көтәбез. Бына инде 20 елдан ашу иңгә-иң терәшеп тормыш юлынан бергә атлайбыз. Өй халып кердек. Бакса тулы емеш-еләк, яшелсә үстерәбез, мал тотабыз. Минең тагы бер яраткан шөгылем, елдың һәр мизгелендә балык тотырга яратам тел Рифат Сибәгать улы. Әсәнән күргән тун бескән, атанан күргән ук юнган диләр. Кызлары Регина әсәһенең юлын хайлап, Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының филология факультетында башкорт инглиз бүлеген тамамлаган. Ә улдары Стәрлетамак юридик колледжды тамамлагандан һуң армия сафтарында хезмәт итеп кайта. Әлеге вакытта укуын югары уку йортында дәвам итә. Атаһына охшап спортсмен. Тормыш иптәшем Рифат соңгы йөзү буенча ярыштарда призлы урындар алмай кайтканы юк. Волейбол, теннис, еңел атлетика, шахмат уендарын ярата. Юлдыбай авылы халкы таланттарга бай. Минең тормыш иптәшем дә бик матур, моңлы йырлай. Юмагужа район үзәге Мурак авылдарында үткәрелгән төрле мәдәни сараларда, конкурсларда әүзем катнаша катыны Фәнилә. Кадерлебез безнең 50 яшь ул ир-егет өчен гомернең кап уртаһы гына. Тормышта үткән юлга һыгымталар яһап, киләсәккә яңа пландар корыр сак кына. Ошо истәлекле көнең менән котлап, һиңә ныклы һаулык, озын гомер, ян тыныслыгы, күңел көрлеге һәм һәр сак елмаеп яшәвеңне теләйбез. Һин безнең өебезнең яме, коты. Без һине бик нык яратабыз дип тамамлай котлау сәламен һезнең якындарыгыз. Хөрмәтле Рифат Сибәгать улы, туган көнегез менән без дә һезне ысын күңелдән кайнар котлайбыз. Һезгә бәхет, шатлык, ныклы сәламәтлек, уңыштар теләйбез. Һәр вакыт шулай изге күңелле, алсак йөзле булып калыгыз. Гомердә рүтгә